Люция Блиева, син кім қызы? Бірінші кисек. Камил, син мені яратасыңмы? 20 елдан артық тұрған хатыны аузынан бүгін бірінші тапқыр бұл сұрауны ишеткен Камил телевизор пультын бір каналдан икенчесіне көшіре башлады. Әнисі, яратмасам, әллә қойшан ташлап кеткен болыр едім енді. Ышан сиңа. Фәнәзия кәнәфиден Камил янына, диванға көшіп отырды. Камил, шулай да әйт әле, яратасыңмы мине? Камил хатынының үзмей қоймай тұрған ғадатын білгенге, жеңілшәгенә иңеннән құшақлап алып, яратам әнисе дейді де, телевизор қарауын дәвам етті. Хайыр, қарай деп инде пульт тимәләренә баса торгач, телевизор гомергә бір тапқырда қарамаған каналда туктап қалу сәбәпле Камил нәрсә қарағанын үзе дә аңламый тора иде. Ярый әле Фәнәзиянең телефоны шылтырап, икенче бүлмәгә сөйләшергә чыгып китте. Юкса, яратам әнисе дигән Камилнең кымаш кебек кызарып торуын сизмичә калмас иде. Көне туры килүен әйт әле син аның. Нәкъ менә бүген ул җитәкләгән оешмага яшь чагында яратышып, мәңге аерылмаска сүз биргән мәхәббәте Җәүһәриянең кызы эшкә килгән көнне. Юк, Фәнәзия Җәүһәрия турында белми. Шуңа күрә хатынының сорауы очраклы туры килүе генә икәненә Камил һич шикләнми. Тик шулай да сак булырга кирәк. Җәүһәрия белән 1 елга якын яратышып йөргәннәрен Фәнәзия белмәсә дә, Камил үзе белә бит. Өйләнешүләре дә кызык булды шул Камил белән Фәнәзиянең. Гадәттә колхоз җитәкчеләре кыш көне ял итәләр. Камилнең әтисе дә яңа еллар үткәч Кырымга санаторийга китте. Кайтышлый Камил янына сугылды, ирләрчә сүзне уратып тормыйча турыга әйтте. Улым, мин килен таптым әле. Ягъни сиңа кәләш. Диплом алу белән башлы күзле итәргә булдык әле без сине. Әниең дә каршы түгел. Кызык икән. Ә мин ризамысың? Риза булмый. Кая барасың, улым? Камил әтисенә Җәүһәрия турында әйтмәкче булып авызын ачкан иде. Әтисе өлгеррәк булып чыкты. Ярый, ялга кайткач сөйләшеп бетерербез. Килен бер кашык су белән йотарлык. Соңыннан үзең дә рәхмәт әйтерсең әле, дип сөйләшүгә нокта куйды. Аннан машина янында аягы шүдән сикергәли башлаган шофёры Әфкатькә тәрәзәсен ачып, "Киттек", диде. Ул кичне Җәүһәрия Камилнең кәефе үзгәргәнен әллә каян сизеп каршы алды. Әллә бер хәл булдымы? Төсен качкан Камил. Юк, бар да тәртиптә кышчыгым. Әзрәк арыткандыр диплом эше белән утырып. Әйдә киен, шундый саф һава тышта йөреп керик әле. Педагогика институты Тулай торагының вахтерлары барысы да Камилне таныйлар. Документ та сорамыйлар. Җәүһәрияне алып чыгып киткәндә, кире кайтарырга онытма дип озатып калалар. Бүген дә кизе утыручы Соня түти нәкъ шулай диде. Тик Камил Соня түтине аптыратып, бүген башкачарак җавап бирде. Кайтармыйм, бүген урлыйм Җәүһәрияне. Камилнең бу сүзләре фәрештәләрнең амин дигән чагына туры килде дә, килмәде дә. Әтисенә ялга кайтырга шандырып калган Камил сүзеннән чыкмады. Район үзәгендәге автовокзалдан каршы алырга әтисе үзе килгән иде. Әтисе юл буена уен сүзләр сөйләп кайтса да, ярты сәгатьлек юлны бу юлы озаграк узгандай тоелды Камилгә. Теге көнне башлаган килен темасына кагылмагач, Камил сөенеп куйды. Тик сөенүе иртәрәк булган икән. Тамак ялгап алып, сеңелләре белән сөйләшеп утыргач, әтисе белән әнисе аны кеше якка чакырып алдылар. Улым, дип сүз башлады әтисе. Камил әнисенә күз төшереп алды. Әнисенең әтисе сөйләгәнен куәтләп торуы йөзенә чыккан иде. Тау белән тау очрашмаса да, кеше белән кеше очраша икән. Санаторийда, институтта бергә укыган иптәшемне очраттым. Күрше өлкәдә райком секретаре булып эшли. Бик акыллы, тырыш, максатчан иде студент елларында ук. Сөйләшеп киткәч, синең белән 1 яшьтәге кызлары барлыгы ачыкланды.
Быел үзләрендә институт бетерә, фотосын да күрсәтте. Бек шибәр, исеме Фәнәзия. 2 атна буе гел бергә йөрдек кордаш белән. Кыскасы, без сезне таныштырып, кавыштырырга булдык. Камил, әтиең кеше таный ул, дип сүзгә кушылды әнисе. Үзеңнең дә өйләнердәй кызың күренми бугай. Камил ничек итеп әтисе белән әнисенең күңелен кайтармый гына Җәүһәрия турында әйтергә кирәклеген уйлап бетермәгән иде әле. Иртә кичтән хәерлерәк диләрме әле? Иртәгә сөйләшеп бетерсәк, ничек булыр икән? Әтисе ризалыгын белдереп, ияген какты. Ярты төнгә кадәр йоклый алмый ятты Камил. Тик кичә Җәүһәриягә әтисенең ял йортыннан килен табып кайтканын көлеп сөйләсә дә, монда эшләр еларлык булып бара икән ләбаса. Әнисе белән әтисе шынлап торып туйга әзерләнеп яталар. Камил Җәүһәрияне бер күрмәгән, белмәгән Фәнәзиягә алыштырырга җыенмый иде, тик әтисенең хылкын белә Камил. Аныңча булмаса, яхшылык көтмә. Әнисе дәгел, әтиегез ни әйтер, әтиегез риза булмас, әтиегез белсә ачуланыр дип үстерде аларны. Камил 3 ел флотта хезмәт итеп, институтның соңгы курсында укып йөргән егет булса да, әти һаман әти булып кала. Үзен дә тиргә алды Камил. Нигә элегрәк сөйләнмәде соң әле ул Җәүһәрия турында әниләренә? Сорау биреп торган була бит әле. Әтисенең хупламавын белеп яшерде ул. Камил институтта укый башлагач, әтисенең тел төбендәге үзеңә тиң, безгә тиң, нәсел-нәсәбе, кыда булырдай сүзләре ниндирәк кызларны сайларга кирәклегенә ым биреп тора иде. Җәүһәрия нибары гади колхозчы кызы. Үзе дә авыл малае булгангамы, Камил шәһәр егетләре күбрәк сайлаган техник институтта укыса да, авыл кызларын якын итә иде шул. Факультетның партия оешмасын җитәкләгән авыл малаена шәһәр кызлары да бәйләнеп карадылар. Тик җиңә алмадылар. Җәүһәрия белән очраша башлагач, әкренләп югалып беттеләр тагын. Җәүһәрия белән алар студентлар арасында барган чаңгычылар ярышында таныштылар. Зәңгәр күзле, алтын сары чәчле Җәүһәриянең кино актрисаларыннан бер ким җире дә юк иде. Бәлки, артыграк та булгандыр әле. Ярышлар вакытында Җәүһәрия янында берничә егетнең бөтерелеп йөргәнен дә искә алып куйды шул вакытта Камил. Җәүһәрия Камилгә үзе килеп эндәшмәсә, алар ул көнне танышып та китмәгән булырлар иде. Ни әйтсәң дә, үткерлеге бар иде шул Җәүһәриянең. Сизгер дә, уңган да. Тик бер килмәгән ягы бар икән. Түрә баласы түгел. Камил үзенең юмырыннан үзе көлеп куйды. Улым, бүген әллә төшкә кадәр йокламакчы буласың инде. Камил әнисенең тавышына уянып китеп, сәгатькә күз салды. 9 тулып килә. Әйе, авыл өчен бу чынлап та төшлек. Әтисе хуҗалыкны әйләнеп кайтыр вакыт җиткән. Әни, 10 минуттан торып утырган булам. Камил сикереп торып, мускулларын яза башлады. Әтисе озак көттермәде. Җыелышып шәйләп алгач, урта ишекне ябып куйдылар. Мәктәп яшендәге сеңлекәшләре колагына иртәрәк иде әле бу сөйләшү. Менә сиңа иске авыздан яңа сүз. Моңа кадәр бернинди Җәүһәрияләр дә юк иде бит әле, дип Камилнең сүзен бүлде әтисе. Җәүһәриянең кайсы яктан, әти-әниләренең кем булуын ачыклагач, йөзенә ризасызлык билгеләре чыккан әтисе, "Арагыз тирәнгә китмәгәндер бит?" дип турыга сорады әтисе. Тирәнгә кермәде. Соң, тирәнгә кермәгәч. Тирәнгә түгел, бик тирәнгә керде әти. Мин аңа өйләнергә сүз бирдем. Бары шул гынамы? Әтисе ине яңгыратып көлеп җибәрде. Сүзгә син хуҗа, ничек биргәнсең, шулай алырсың. Балага баргач озакка сузмый араларыгызны өзү җайын күр. Җәйгә Фәнәзия белән туйыгыз. Менә шул. Аннан Камил белән сүзне төгәлләгәнен аңлатып, хатынына дәште. Рәшидә, кырым күчтәнәчләрен әзерлә әле. Камилне заткач, Диларисларга сугылырбыз.